Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллахи раббил аламин. Вассалату вассалам аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кадерле җәмәгать. Инде менә шундый очрашулар, вәгазь кичәләре, бик матур очрашулар. Рәхмәт килгән өчен, рәхмәт чакырган өчен. Минем исемем инде Абдулхаким хәзрәт. Мин Яшел Үзәннең Тынычлык мәчетенең имамы булып торам. Инде үзем чыгышым белән бу яклардан диярлек. Үзем инде Яшел Үзәндә тудым, үстем. Ә болай менә дәү әни минем монда э, Татар Әҗәл авылыннан. Инде мин Татар Әҗәлендә үстем, җәй, җәй саен монда кайттым. Бу мәчеткә җомгаларга йөрдем. Шул 10-нчы, 11 классларда укыганда, 9 классларда укыганда Монда җомгаларга җәяү генә килә идем, җәяү генә кайтып китә идем Әҗәл якларына. Шуңа күрә бик инде шундый кадерле, минем өчен бик якын мәчет бу. Рәхмәт шулай чакырган өчен. Инде җәмәгать, э, Аллаһ Тәгалә менә бу җыелышларны бәрәкәтле кылсын. Бик менә кирәкле җыелыш, шундый очрашулар, утырушылар, без э, шулай Аллаһ Тәгалә турында сөйләшүләр һәм бик саваплы эшләр ул. Хәтта пәйгамбәребез шундый сүз әйтте, дөреслектә ди, Аллаһның фәрештәләре җир йөзендә эзләп йөриләр ди. Һәм ди алар әйләнеп йөриләр дә төрле юлларда һәм эзлиләр ди кемнәрде, кемнәрне, кем Аллаһ Тәгаләне искә төшереп утыра ди. Зикер итеп утыра, утыра ди. Менә шундый җыелышларны, шундый кешеләрне эзләп йөриләр икән. Һәм ди, әгәр дә шундый кешене тапсалар, Ул кешеләрне Аллаһ Тәгалә каршында искә алалар. Һәм ди шул фәрештәләр менә шундый җыелышларга үзләренең канатларын каплап төшерәләр ди. Каплыйлар шул теге саклар өчен шул җыелышларны. Һәм ди Аллаһ Тәгалә каршында менә бу җыелышларны искә алгач, Аллаһ Тәгалә сорый икән фәрештәләрдән. Һәм Аллаһ Тәгалә фәрештәләрдән белүчерәк. Минем колларым ди, ни өчен җыелдылар ди анда? Ни өчен алар ди анда утыралар ди? Һәм фәрештәләр шулында әйтерләр, алар ди сиңа тәсбихләр әйтеп торалар. Алар сиңа такбирләр әйтеп торалар. Алар сине мактап торалар. Алар сиңа теге э, шундый зур-зур мактаулар әйтеп торалар ди. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә сорар икән фәрештәләрдән. Алар мине күргәннәре бармы ди? Алар мине күрделәрме ди? Шуны хәтле мине зурлап, шуны хәтле мине э, искә алып э, төшерү ни сәбәптә? Алар мине күрделәрме әллә ди? Һәм фәрештәләр әйтерләр, әгәр дә алар сине күрсәләр иде ди, Алар сиңа тагын да күбрәк гыйбадәтләр кылырлар иде. Алар сине тагын да күбрәк мактарлар иде. Алар сиңа тагын да күбрәк тәсбихләр, тәкбирләр әйтерләр иде, ди. Һәм ди, Аллаһ Тәгалә шунда сорар фәрештәләрдән. Алар нәрсә сорыйлар соң, ди. Менә мондый мәҗлескә җыелышкач, мине шулай мактагач, искә алгач, алар нәрсәгә омтылалар? Менә ни өчен без монда мәчеткә килдек хәзер бөтенебез? Кемнеңдер эше бар, кемнеңдер мәшәкате бар, кемнеңдер гаиләсе бар. Ә без барыбер ул бөтен эшләрне кырыйга калдырып, менә монда килеп утырдык. Асыл ниятебез нәрсәдә? Әйе, савап алу. Җәннәткә керү. Һәм шунда фәрештәләр дә шуны әйтерләр, Аллаһтан сорагач, ни өчен алар анда җыелдылар, ул кешеләр? Фәрештә әйттеләр икән, җәннәткә керергә ди. Җәннәткә керергә телиләр ди ул кешеләр ди. Алар синнән җәннәт өмет итәләр, җәннәт сорыйлар. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә сорар икән бу фәрештәләрдән, Ә алар җәннәтне күрделәрме соң? Җәннәтне күрделәрме? Шулай теге омтылгач, сорагач. Һәм фәрештәләр әйттеләр, Эй Раббыбыз, юк күрмәделәр ди. Һәм әгәр дә күрсәләр ди, алар тагын да күбрәк омтылырлар иде җәннәткә. Һәм тагын да күбрәк аны теләрләр иде. Һәм тагын да аны күбрәк сорарлар иде җәннәттән ди. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә сорар фәрештәләрдән. Ә алар ди, нәрсәдән саклауны сорыйлар ди? Нәрсәдән куркалар? Әйе. Дөрес әйтәсез. Һәм фәрештәләр әйттеләр, тамуктан, җәһәннәмнән куркалар. Ут газабыннан куркалар ди алар. Һәм Аллаһ Тәгалә сорар, сорар шул кешеләр, э, фәрештәләрдән. Ә алар тәмукны, җәһәннәмне күрделәрме соң? Һәм фәрештә әйттеләр, Я Раббыбыз, валлахи Аллаһ Тәгалә ант итәбез, күрмәделәр, ди. Ә Аллаһ Тәгалә шунда сорар, ә ничек, әгәр дә күрсәләр иде җәһәннәмне, ди. Һәм фәрештәләр җавап итеп кайтардылар, әгәр дә күрсәләр, ди, алар тагын да күбрәк ул җәһәннәмдән качырлар иде. Тагын да күбрәк гамәлләр кылырлар иде җәһәннәмгә эләкмәс өчен. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә әйтер, «Фәушһидхум әнни кад гафарту ләкум». Сез ди шәһидләр булыгыз, эй фәрештәләр, мин шунда җыелган кешеләргә, менә без монда мәҗлестә җыелыштык, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, Аллаһ Тәгаләне искә алабыз, Аллаһ Тәгалә турында сөйләшәбез. Һәм менә Аллаһ Тәгалә шундый очракта әйтә фәрештәләргә, Шаһит булыгыз, бөтен кешеләргә, менә монда утырган кешеләргә гөнаһларын гафу иттем, ди. Сез ди шаһитләр фәрештәләргә. Шунда ди араларында бер фәрештә булыр. Ул әйтер, Эй, Раббым, араларында бер кеше утыра. Вәгазьгә килмәде. Аллаһ та ризалыгы өчен килмәде. Хаҗәте бар мәчеткә килүдә. Шул җыелышка килүдә. Кемгәдер шалтыратты да телефоннан, әйдә күрешеп алыйк әле, сәгать 6-да. Ә бу кеше әйтте, мин әле 6-да вакытым юк, мәчеткә вәгазьгә барам. Теге кеше әйтте, ә, алайса мин дә киләм шунда мәчеткә. Шунда очрашырбыз да, сөйләшербез дә шунда. Һәм менә бер кеше монда килеп утырган шул вәгазьгә. Вәгазьгә килмәде. Килде очрашырга теге кеше белән. Һәм әйтте, ярар инде шунда вәгазен дә тыңлармын. Шунда да үзем дә аралашырмын. Шулай килеп утырды да, һәм ди менә бер фәрештә әйтә, шундый бер кеше бар ди араларында. Аның хәле ничек? Хәзер аңа ничек, аның гафу ителәме, юкмы? Һәм Аллаһ Тәгалә шул сорауга җавап биреп нәрсә ди? Алар шундый кавым ди. Менә, менә бу мәҗлес. Алар шундый халык ди. Аларга кушылган кеше бер дә үкенмәс ди. Бер дә үкенмәс. Хәтта менә андый кырыйдан килгән кешегә дә Аллаһ Тәгалә гафу итә. Аның гөнаһларын, аның бөтен хаталарын гафу итеп, менә шул бер сәбәп булырга мөмкин. Кеше менә шул сәбәпле җәннәткә кереп китергә. Менә мондый очрашулар. Шуңа күрә җәмәгать, менә әйтәм бит, рәхмәт килгән кешеләргә, киләчәктә дә менә мондый мәҗлесләр, җыелышлар дәвамлы булып торсын. Һәр вакытта менә шундый сәбәпләр булып торсын, җыелышып торырга, очрашып торырга. Шул сәбәпле Алла бирсә, җәннәтләргә кереп, менә безгә Аллаһ Тәгалә шулай насыйп итсен, җәннәтләрдә дә бергәләшеп, менә шулай күрешеп, шатланышып яшәп торырга. Һәм инде җәмәгать, менә бу бик яхшы күренеш инде асылда. Менә шулай хәзрәтләрне чакыру, кешеләрне чакыру, э, аның инде зур файдалары бар. Менә теге э, бүтән бер кешенең сүзен ишетсәң, кырыйдан килгән кешенең сүзен ишетсәң, барыбер бүтәнчәрәк ишетелә. Барыбер бүтәнчәрәк кеше кабул итә. Аның бер шундый мисалы бар тормышта минем очраган тәҗрибәдә, бер шулай хәзрәт сөйләгәне бар. Мин ди бер шәһәргә эшләргә шулай мәчеткә килгәч, мине ди бер атаклы шул шәһәрнең гаиләсе мәҗлесләргә чакыра башлады ди. Һаман мине чакыралар иде, ди. Нинди мәҗлес булса да, Коръән ашы, искә алу ашы, э, корбан ашы, анда ифтар ашы, бөтенесенә мине чакыралар иде. Шунда ди, 8 ел йөрдем ди шул кешеләргә. Мәҗлесләргә. Бер заман бу шул хуҗа, гаиләнең хуҗасы бүтән бер районга барган икән мәҗлескә туганнарга. Чакырганнар туганнар моны. Шунда барып кайткан да, Кайткач, бу хәзрәтне күрде дә һәм әйтә бу хәзрәткә, Син нишләп миңа әйтмәдең, мусульман кеше көненә биш тапкыр намаз укырга тиеш икәнлеген, ди. Бу хәзрәт әйтә, мин аптырап калдым, ди. Мин сиңа 8 ел нәрсә сөйләп йөрдем соң алайса? Шул дин турында сөйләдем, иман турында сөйләдем, сиңа сөйләдем шул намаз турында. Ә күрәсең, үзенең хәзрәтнең сүзен ишетмичә теге кабул итмичә калган 8 ел тырнапта. Ә теге күрше районга барып кайткан да, бер мәҗлестә анда, ну ничә анда хәзрәт вәгазь сөйли, 20 минут вәгазь сөйлидер инде иң күбе. Шул 20 минутта шушы сүзе кереп киткән кешенең күңеленә. Шуңа күрә менә мондый мәҗлесләр, менә мондый аралашулар бигрәк тә кирәк, җәмәгать. Теге менә шулай, бәлки яңа бер фикер, бәлки яңа бер э, шундый мәгънә шулай ишетеп калу инде бик яхшы, бик яхшы. Э, ләкин җәмәгать икенче ягы да бар. Икенче ягы да бар. Менә аңар да игътибарлырак булыгыз. Э, менә киләләр хәзрәтләр, Менә мин килдем бүген, әлхәмдүлиллә. Э, аннары бүтән хәзрәтләр Алла бирсә килер киләчәктә. Һәм менә сөйләгән кеше җәмәгать ул инде теге э, ислам дине турында сөйли бит инде, Аллаһ Тәгалә турында сөйли, э, пәйгамбәребез сөннәте турында сөйли бит инде күбесенчә. Һәм инде сөйләгәндә ул ислам диненең асылын сөйләп тора. Менә ничек булырга тиеш икәнлеген. Инде бигрәк тә сорауларга җавап биргәндә. Ләкин, җәмәгать, кайбер вакытларда шундый нәрсә килеп чыга, ә, теге читтән килгән кеше менә бу мәхәлләнең, бу авылның хәлләрен белмичә, тәртипләрен белмичә, бер сорауга җавап биреп куя да, бер сүз сөйләп куя да, монда утырган халык аптырап калырга мөмкин. Ничек микән болай? Безнең авылда алай килеп чыкмый андый хәл, мәсәлән. Менә алай булырга тиеш, ләкин менә бездә бүтәнчәрәк. Гадәт буенча, бер бүтән бер сәбәп буенча, шуңа күрә инде сезнең бер шундый әйбер бар икән, э, гадәтегездә, аны башта карарга кирәк. Ничегрәк микән ул? Аны ничек икән, э, менә шул авылда килеп чыкты ул гадәт? Аның бер сәбәбе бармы, юкмы, мәсәлән. Аннары инде хөкем чыгарырга була. Бервакыт шулай э, минем яныма килде э, бер кеше, э, бер егет инде. Сорый, хәзрәт, мәче алырга ярыймы, сатып алырга акча белән? Ну, диндә бар андый мәсьәлә. Кемдер әйтә ярый, кемдер әйтә ярамый. Теге файдасыз хайван булса, аны теге әллә ни сатырга, сатып алырга кирәкми. Анда сыер булса, сарык булса бер төрле хәл. Ләкин эт булса, мәче булса, попугай булса, бүтән бер шундый матурлык өчен генә булган бер әйбер, Э, яки бер файдасыз бер әйбер. Аның бернинди мәгънәсе юк дип әйтүче бар галимнәр. Мин үземчә тукталым әйтәм, ә син нинди мәче аласың килә? Бу әйтә бер породистый 50 мең сум кызым сорый ди. Әле ул э, берничә күп еллар элек булды инде. Мәйтәм, син зарплата ничә мең? 15 мең ди. Зарплатасы 15 мең, 50 меңгә мәче аласы килә. Кызы сорагач. Мин әйтәм, юк, ярамый, алма. Ислам дине буенча дөрес түгел, мин әйтәм. Э, син чөнки теге хәзер бурычларга кереп, бу машина алып, хәзер бүтән вазифаларны үтәмичә каласың. Гаиләне карау, ашату, анда бүтән бер мәсьәлә, мин әйтәм, син ул мәсьәлә артка кала. Юк, мин әйтәм, алма. Ана урамда бер машина тап та, кирәк булса бик кызыңа, кайтарып бир анда мусоркадан, мәсәлән. Кечкенә бер машина. Күп алар урамда йөриләр, мәсәлән, бик кирәк булса. Анда Авитода бушлайга тараталар. Авитога кер дә, кара да, ошаганын төсен, фасонын ал. Юк, мәйтәм, алма. Аннары берничә берничә көн үтте дә, тагын очраштык, бүтән бер хәзрәт килде. Теге читтән инде. И бу кеше шулай егет туры килде дә сорый, бу хәзрәттән инде хәзер сорый. Мәче алырга ярыймы? Ну, теге нәрсә, ярый ди, нәрсә ярамас инде, ярый ди. Бу хәл ни әйтә? Миңа әйтә, менә ярый бит ди. Син миңа нишләп ярамый дип әйтәсең ди. Бу бит хәзрәт ярый дип әйтә. Һә бу хәзрәт миннән сорый. Син нишләп ярамый дип әйтәсең? Мин әйтәм, аның зарплатасы 15 мең, 50 меңлек мәйтәм мәче аласы килә бу кешенең. Ярыймы, мәйтәм? Ти хәзрәт, ти хәзрәт теге кабилне, ә алайса ярамый ди. Алайса ярамый ди. Менә шулай, асылда ярый машина алырга, асылда ярый. Ләкин карарга кирәк ситуациягә. Ничегрәк микән, каян килеп чыкты, ни өчен мондый ситуация килеп чыкты. Аннары инде хәзрәт, менә монда мәчеттәге хәзрәт инде аннары җавапны бирә. Ничек дөресрәк була микән? Чамалый. Һәрбер авылның, һәрбер мәчетнең, һәрбер мәхәлләнең үзенең теге тәртипләре бар һәм инде менә шул тәртипләрне карап инде асылда җаваплы шул мәхәлләдәге хәзрәт булып тора. Һәм инде әгәр дә, мәсәлән, бер кеше килә дә, мәхәлләдәге хәзрәт әйтә, юк, менә болай эшләргә дөресрәк була, ул мәхәлләнең хәзрәтен тыңлыйбыз. Теге хәзрәт әллә кем булсын, зур хәзрәт булсын, гыйлемле хәзрәт булсын, ләкин бәлки кайбер нечкәлекләрне белмичә калды. Мин әйтмим, анда кемдер дөрес сөйләмәде. Хаталанып сөйләде. Юк, дөрес сөйләде. Ләкин монда менә бу урынга туры килми. Яки туры килеп бетми кайбер мәсьәләләр. Менә ул яктан инде җәмәгать шул гыйлемнәрне алганда, гыйлемнәрне кулланганда дөрес иттереп кулланырга кирәк. Бер шулай хәзрәт сөйләгәне бар, искә төште. Бер ди, э, шәкертне җибәрдек чит илгә укырга ди. Египетка, э, истә булса дөрес. Хәзер ди, бу укырга китте, җәй килде, каникул. Бу кайтып җитте хәзер авылга, мәчеткә керде. Хәзер мондагы халыкка сөйли башлады, намазга баскач, аякларны дөрес тотмыйсыз, ди. Теге тезгә төз тидерергә кирәк, ди кеше. Аякка аяк түгел, тезгә тез. Менә ике кеше баса, и бу да яннан ян тезгә тез тиергә тиеш. Менә әгәр дә басып карасагыз, ул бик авыр алай басырга. Теге тезләрне тышка чыгарга кирәк, ничектер басыр өчен. Һәм бу шәкерт чит илдә укыган, инде мәчет кешеләре яртысы, эй, кара әле, э, бу инде белмичә әйтмидер инде, әйдә шулай басыйк. Һәр тезләрне чыгарып, шулай бер-берсенә тидерә маташтылар инде. Эй, тавыш күтәрелде, нишләп болай басасыз? Юк дөрес, юк дөрес түгел, ярты мәчет болай, ярты мәчет тегеләй. Ярар. Хәзер каникул бетте, бу китте яңадан укырга. Мәчет тынычланды инде бераз генә. Хәзер Икенче ел укыды, таң кайтты бу, җәйгә, каникулга. Хәзер әйтә, эй, җәмәгать, дөрес аңламаган микән? Аякларын дөрес тотыр өчен, теге тезгә тез тидермәсәң дә була, аякка аяк кына җитә икән тидерергә ди. Бер-берсенә. Тубукка тубук тисен. Хәзер моны тагын кеше теге спорлаша башлады. Юк болай куябыз, юк болай куймыйбыз, аякка аягыма басма, бармагыма авырттырма бармага басып, шулай теге сөйли башлаганнар икән. Хәзер бу хәзрәт инде миңа сөйли, инде китте ди өченче ел укырга. Анда шул апрель айлары булдымы, сөйләшкәндә, ха җәй килеп җитә инде ди, кайткач та нәрсә әйтер инде белмим инде, ха көтеп торам ди кайтканын инде хәзер ди. Шундый әйтә теге менә. Читтән кайта да кеше үзенекен теге карашын сөйли башлый. Менә шулай дөрес дип. Аннары караса, бик алай гына булып бетереп булмый икән. Бер шулай ә, танышым инде бер егет шулай кайтты да чит илдән укып. Шулай мәчеткә инде ә, имам булып билгеләнде. Мин аның белән шулай очрашып сорадым инде, мен әйтәм, нинди теләкләрең, нинди ниятләрең менә хәзер мәчеттә, яңа эшләр, ә, нинди нәрсә бар теге күңелендә, ниятләр, планнар. Бу егет миңа әйтә, зиратта ди ташларны үзгәртәм ди. Мин әйтәм, нәрсә булды ташларга зиратта? Бик ди, авылда биек ясаганнар ди. Алай дөрес түгел ди дин буенча. Бер теге пәйгамбәр әйтте ди, менә шуны хәтле генә кабер күтәрергә тиеш җир өстендә ди. Хәзер ди халыкка шуны аңлатып, аңлатып каберләрне дөреслим ди. Бөтен ташлар теге тәбәнәк булсын, шундый биеклек шундый гына булсын, хәзер ди мин халык белән эшлим. Ну, ярар, әйтәм, синең эшең, эшләп кара. Үземчә инде әйттем. Аннары бер вакыт үтте, бер ел үтте тирәсе, тагын шул якларга килдем дә, тагын бу имам янына кердем инде. Мәйтәм, ничек хәлләрең? Нишлисең, мәйтәм, ни эш күрәсең? Кабер ташларны ясарга телим, ди. Мин теге аптырап калдым. Мәйтәм, ничек инде болай? Башта элек бер ел элек кайтканда әле син кайтып кына җиткән иде инде ул укудан. Син әйттең, мин ташларны бөтенләй бетерәм. Кечкенә генә теге ташлар калдырам. Ә хәзер мин бер елдан соң яңадан син янына килдем, син һәм әйтәсең, мин ташларны ясыйм. Бөтенләй теге каршы килеп чыкты. Ул миңа әйтә, Рәсәйдә кар ява икән ди. Теге бер ел яшәп караган да, хәзер бит инде зиратларны кар каплый бит инде. Хәзер тәбәнәк таш булса, Аннары бүтән кешене җирли башласаң, белмисең кая җирләргә. Бөтенләй теге зиратны чистартып куярга кирәк, бөтен ташларны күрер өчен, кая яңа каберне куярга мәсәлән. Шунда инде мин елмаеп җибәрдем инде. Рәсәйдә кар ява икән ди. Теге гарәп иленнән кайтты да, ул әйтте, менә ташлар бер төрле булырга тиеш, кечкенә генә. Бер ел яшәде дә, ә, монда икән алай гына килеп чыкмый икән, Рәсәйдә кар ява икән. Бераз теге биегрәк ташлар куерга кирәк икән кабер өстенә теге кыш көне күренсен өчен. Менә җәмәгать, менә ул шундый э, диннең куллануы. Менә без Аллаһ Тәгалә безгә шундый киң динне бирде. Һәрбер нәрсәне карап, һәрбер вакыйганы карап, һәрбер очрашуны карап, мә, мә, э, шул мәсьәләләрне, мәшәкатьләрне карап, Аллаһ та, э, Аллаһ Тәгалә шул инде Коръән аша, пәйгамбәребез аша инде безгә шундый бер тиешле җаваплар биреп куйды. Тиешле җаваплар биреп куйды. Һәм инде җәмәгать, менә безнең Алла бирсә, э, иртәгә җомга көне, җомга көне һәм иртәгә безнең Миграҗ кичәсе. Әйе, Миграҗ кичәсе. Э, һәм инде менә бу Миграҗ кичәсе турында да җәмәгать төрле фикерләр йөри инде халыклар арасында, мөселманнар арасында, бигрәк тә яшьләр белән шул олы яшьтәге кешеләр арасында күбрәк каршылык килеп чыга. Һәм инде җәмәгать ул инде безнең кешенең дә шундый бер табигате бар. Без кайдыр бер кырыйга китергә маташабыз. Бер як әйтә, бу бер зур бәйрәм. Э, Миграш кичәсе, аны зурларга кирәк, аны анда шундый-шундый фәлән-фәлән намазлар укырга кирәк, фәлән-фәлән мәҗлесләр үткәрергә кирәк дип, инде шул якка кеше бора. Инде икенче як әйтә, юк, бу бөтенләй бернинди бәйрәм түгел, бу көнне бер бөтенләй игътибарга алырга кирәкми. Ул инде э, шул Аллаһ Тәгалә кушкан буенча эшләнгән бер вакыйга. Хәзер аны ни мәгънәсе шулай теге зурлап искә төшерергә? Юк, без аны бөтенләй искә дә төшермибез, игътибар да итмибез. Бу инде икенче төрле караш. Ләкин җәмәгать күп вакытта ул теге менә э, күп мәсьәләдә шулай э, хакыйкать ул уртада. Ул уртада. Менә Аллаһ Тәгалә аның турында бит әйтте Коръәндә. Ва казалика җаалнакум умматан васата литакуну шухада алан-нас. Мин ди сезне ясадым умматан васата. Уртада торган өммәт иттереп. Литакуна Лин шухадә алән наси. Кешеләргә сез шәһитләр булыр өчен. Шәһитләр. Сез кешеләргә теге аңлатыр өчен дөреслекне. Дөреслекне аңлатыр өчен нәрсә кирәк? Урталык кирәк. Урталык. Менә монда да шулай җәмәгать, бу мәсьәләдә дә шул. Миграҗ кичәсе бер яктан бәйрәм түгел. Ни өчен? Чөнки безнең ислам диндә ике зур бәйрәм бар. Ул безнең Рамазан гаете һәм Корбан гаете. Әлбәттә, әгәр дә кемдер әйтсә, Миграҗ кичәсе, анда Бәраат кичәсе, Кадер кичәсе, бер зур бер бәйрәм, Һәм шул көннәрне зурлап үткәреп, Корбан гаеткә аның хәтле игътибар бирми калдырса, ул вакытта хата була, әлбәттә. Мондый көнне зурлый, аерым бер теге э, мәҗлесләр үткәрә, анда э, Миграҗ кичәсе дип мәсәлән. Ә Корбан гаете җиткәч, бернинди мәҗлес үткәрми кеше. Корбан гаетен аның хәтле зурламый мәсәлән. Ул хата ул вакытта. Дөрестә, дөрестән дә безнең иң зур бәйрәм ул безнең Корбан гаете һәм Рамазан гаете. Алар нәрсә белән аерылып тора? Ни өчен бәйрәм ул безнең өчен? Без бит инде бәйрәм дигәндә күз алдыбызга китерәбез бер теге шатлыклы, бер шундый уеннарны күз алдыбызга китерәбез. Ләкин дин буенча бәйрәм дигән сүз нәрсә? Дин буенча бәйрәм дигән сүз ул аерым гыйбадәт көннәре. Аерым гыйбадәт көннәре булса, ул вакытта ул безнең өчен бәйрәм. Рамазан гает, Рамазан көннәрендә нинди аерым гыйбадәтләр бар? Кайсыларын бүтән вакытта үтәп булмый? Әйе, нинди? Юк, таравих намазы Рамазанда әйе, бүтән вакытта үтәсәң, ну аның бар алмашуны мәсәлән, ярар. Аннары э, монда безнең фитр садакасы. Фитр садакасы. Менә фитр садакасын менә фәлән гаит вакытына хәтле бирмәсәң, инде гаит вакыты үткәч, ул безнең әйләнә гади садакага. Фитр садаканы бирә алмыйбыз бүтән вакытта. Э, бар безнең гаит намазы Рамазан э, гаитендә. Аны Рамазан гаитендә укымасаң, Аннары тукта әле, икенче көн укыйм әле, укып булмый. Бөтен рәвешен туры китерәсең, бөтен э, теге урынын туры китерәсең, мәчеткә килеп укыйсың, ләкин ул синең гаеп булмый, гаеп намаз. Өч тәкбирен әйтәсең, ахырдан, баштан булмый. Ни өчен? Чөнки аның вакыты менә шул Рамазан гаете. Шулай ук Корбан көнендә нәрсә чалабыз? Корбан чалабыз. Шул өч көндә корбан чалсак, безнең корбан шул була. Әгәр дә кеше соңа калса, бүтән бер сәбәп белән тукта әле, бүтән вакытта чалыйм әле, корбан була, ләкин корбан гаете булмый. Бу корбан гаетен капламый. Аерым бер үзенә бер гыйбадәт бар. Кайсы аерым бер савабы бар аның. Һәм бүтән вакытта ул савапка ирешеп булмый. Менә шуңа күрә без ул көннәрне зурлыйбыз, әйтәбез бәйрәм көннәре. Хәзер безнең җәмәгать бар менә шул истәлекле көннәр. Истәлекле. Без җомга көне әйе, зур бәйрәм, әйе, анда безнең җомга намазы, дөрес. Ә инде менә бу көннәр без аларны җәмәгать игътибарга алабыз һәм ул көннәрдә без нишлибез? Без ул көннәрдә менә шул вакыйгаларны искә төшерәбез. Әйе, мәҗлес тә үткәрсәк була. Әйе, ул көндә аерым бер теге кеше теләге буенча, мәсәлән, күңелендә бар икән, намаз укыйсың килә, күбрәк төнлә белән анда шул вакыйганы зурлап. Була, укысын намазны. Бернинди каршылык юк. Савабы була намаз укыган өчен. Ләкин кеше уйларга тиеш түгел, менә бу намазны бу көндә генә укый алам. Юк, икенче төнне торса, тәхәҗүд намазга торасым килә дип, шул ук савапны ала. Менә Мигъраҗ кичәсендә дүрт рәкәгать намаз укыды. Һәм аннары икенче төнне тагын торды, уянып китте. Туктале, уянып киттем әле, тәхәҗүд намазны укып алыйм әле, төнге намазны. Тагын дүрт рәкәгать, яки анда биш, алты рәкәгать, яки сигез рәкәгать, яки ике рәкәгать. Укый да һәм шуны белән аннары җәмәгать инде ул шул савапка ирешә. Әйтеп булмый, менә мондый кичәдә укыдың бер төрле савап, ә икенче кичәдә, икенче вакытта укыдың икенче төрле савап. Аермасы юк. Монда да шундый савап, монда да шундый савап. Һәм кеше әйтә, менә мин шул вакыйганы искә төшереп, менә шулай, мәсәлән, анда мәҗлес җыям, мәчеттә. Ярар, бик яхшы, бик яхшы. Кешеләрне ашату, кешеләр белән аралашу, вәгазь сөйләү, шул менә Мигъраҗ кичәсен искә төшерү бик зур нәрсә. Һәм ул дөрестән дә Мигъраҗ кичәсе бик зур вакыйга. Без аны беркайчан онытмаска тиеш. Шундый форсатлар белән файдаланып, киресенчә аларны кешеләргә сөйләргә кирәк ул турында. Мигъраҗ кичәсе турында. Чөнки бик зур, бик хикмәтле бер әйбер, җәмәгать. Ни өчен? Чөнки безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм шул җир йөзеннән алып, өскә, күккә менде, Аллаһ Тәгалә белән сөйләште, яңадан төште җиргә. Әле анда менгәч, Аллаһ Тәгалә әмере белән Җабраил фәрештә пәйгамбәребезгә бөтен җәннәтләрне, бөтен җәһәннәмнәрне күрсәтеп чыкты икән. Үз күзе белән карап чыкты. Менә аның турында кешеләргә сөйләргә кирәк. Ни өчен? Чөнки җәмәгать безнең татар халкыбызның шундый яраткан сүзе бар. Менә бераз мәҗлестә кая булса да катырак нечкәлекләр белән җәһәннәм турында сөйли башласаң, кыямәт көне турында сөйли башласаң, нәрсә дип әйтәләр? Әйе, әле ул яктан кайткан кеше юк әле. Син каян әле моны бөтенесен белеп торасың әле, дип әйтеп куялар. Үзләрен юатып, теге хәзрәт куркытып утыра монда, кыямәт көне турында сөйләп, җәһәннәм турында сөйләп, сакланыгыз дип, шундый газап булачак дип. Кеше куркудан, әй, әле аннан беркем кайткан юк әле, үзенә бер тынычлык теге күңеленә эзли. Юк, анда алай гына булмый икән, аннан кайткан кеше бар икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм барган да, күргән дә, кайткан да икән. Һәм тормышы шуннан соң бик үзгәрде җәмәгать. Әле моңар кадәр пәйгамбәребез менә хадисләрне укысак, аның тормышын укысак, бик шундый мәзәкле, бик шундый көлә торган кеше булган икән. Бер карт кеше килгән, килгән дә икән, анда әйткән, мин фәлән-фәлән кешенең хатыны. Пәйгамбәребез әйтте, ул теге күзендә ак булган әйберем әллә шул ир кешеме дип. Һәм хатын теге аптырап чабып өйгә кайткан. Ирнең күзендә бер ак әйбер чыккан дип теге уйлап, бер авыру күзенә чыккан дип инде. Караса, күзендә бер нәрсә юк иренең. Һәм әйтте, пәйгамбәр әйтте, синең күзендә бер ак әйбер чыкты ди. Теге, теге күзендә ак булган кешеме әллә ди. Бу кеше теге белгән ахыры пәйгамбәребезнең сөйләшү рәвешен әйткән, ну менә бит инде агым бар бит инде күземдә ди. Менә бит инде ак ягы бар бит инде күземдә ди. Шуның турында әйткән инде ул ди пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шундый теге мәзәк әйткән икән. Шунда бер ир кеше мәсәлән килгән бер егет. Әйткән, "Эй пәйгамбәр, шундый сине белән бергә чыгасым килә анда сәфәргә, гаскәргә. Но минем бер проблема, бер диям юк ди минем, диям юк, дия утырырга. Бер дия миңа бир әле ди. Пәйгамбәр әйтте, ну, дияне бирә алмыйм инде, диянең баласын бирәм ди. Бу, бу теге үзенчә уйлаган, хәзер кечкенә бер дия бирә дә инде пәйгамбәр, әле туган гына дия. Һәм аптырап сорый, эй пәйгамбәр, бу кечкенә дия белән, дия белән нишлим соң ди. Аның өстенә утырып та булмый, нәрсә булып та булмый. Пәйгамбәрбез шунда елмаеп әйтте бу егеткә, ә, ә дия ди, диядән башка нинди бала табасың ди. Ул бит инде барыбер зур да дия булса, диянең баласы була бит инде ул. Шундый мәгънәдә. Мин сиңа зур дия бирәм, ләкин диянең баласын бирәм ди, әйткән. Ә, зур дияне. Ләкин бу кеше, бу егет аңлаган кечкенә дияне бирәм дип инде пәйгамбәр. Пәйгамбәр шулай сөйләшергә яраткан икән. Шундый теге кешеләрне бераз мәзәкләп, бераз күңелләрен күтәреп икән, менә шулай. Бервакыт шулай ә, дусты бар иде инде пәйгамбәребезнең. Чүлдә яшәүче Захира дигән бер көтүче дип инде шундый чүлдә яшәүче бәдәви дип инде әйтелә. Һәм ул инде шулай килә иде Мәдинәгә сөт сатыр өчен. Сөт, бал, анда май, шундый сөт әйберләрен инде. Менә авылдан йөриләр бит инде шәһәргә сатырга. Бу да шулай килгән икән. И шулай килгән саен пәйгамбәр янына кереп, күчтәнәчләрне кертеп куя иде икән. Анда сөтне, майны, сырны, менә шундый әйберләрне. Һәм инде пәйгамбәребез ул чыгып барганда яңадан шәһәрдән, базардан, аны каршы алып, аңар да күчтәнәчләр бирә иде. Менә сиңа гаиләңә шулай бер-берсенә күчтәнәчләр бирешәләр иде. Һәм бер заман ди бу Захира дигән кеше килде дә, пәйгамбәрнең ишегенә каршы шакады, и пәйгамбәр өйдә юк дип әйттеләр дә, бу инде әйтте, ярар, базарга барыйм, кайтушлый яңадан кереп чыгам. Һәм шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм өйгә кайтты да, и хатыннары анда өйдә булган кеше әйттеләр, менә син янына Захира килгән иде ди. И пәйгамбәребез әйтте инде, ярар, алайса барам базарга, аны шунда табам да сөйләшеп алам. Базарга китте, караса, Захира теге төзегән әйберләрен сатып тора икән. Ә Захира шундый бер кеше иде, чүлдә яшәүче бер гади кеше һәм сыйфат буенча аның битендә шундый бер ничек әйтергә, ну, матурсызлык иде ул. Ну, бер шыксызрак бер кеше иде инде. Анда борыны озынмы булганмы, тәнендә бер шундый хаталары ничектер шундый булганмы, тән тәнендә инде. Һәм инде менә шулай пәйгамбәр моны күрде дә икән, арттан килеп кочып алды Захираны. Бу Захир куркып китте. Кем мине анда астан кычты, арттан кычты? Дип бара-бара карый башлый. Караса, пиямбәр икән. Шунда кочагына керә башлады. Кер, кыч мине, кыч мине пиямбәр дип теге. Шунда инде шатланып. Шунда пиямбәрбез Захирны кочып алды да бөтен базарга кычкыра башлады. Эй, кешеләр, кем бу кылны сатып ала ди миннән? Кем бу кылны сатып ала? Без бит инде Аллаһ Тәгалә кыллар итте, бөтенебез бит инде. И ул шулай килеп инде, эй, кем бу кылны сатып ала, эй, бу кем кылны сатып ала дип, һәм Захира инде әйтте шулай э, пәйгамбәрнең сүзенә, эй, пәйгамбәр, мин ди начар товар ди. Мин мату түгел, шыксыз ди. Мине ди бик яхшы бәягә сатып булмас ди. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Захирага нәрсә диде? Син ди алай ал кешеләр каршында бәлки. Ләкин Аллаһ Тәгалә каршында син бик кыйммәтле ди. Аллаһ Тәгалә каршында син бик кыйммәтле. Менә шулай пәйгамбәребез менә кешеләр белән шулай мөгамәлә алып барган, сөйләшеп торган. Һәм шуннан соң Миграҗдан соң кайткач көлми башлады. Теге һаман шундый моңсуланып, күз яшьләре чыгып тора иде күзеннән. Сәхабәләр шуны күрделәр дә әйттеләр, Эй, пигамбәр, нишләп хәзер көлмисең? Шундый мәзәкләп һәрвакытта сөйләшә идең, ә хәзер шундый һаман серьезный булып торасың. Һәм ул пигамбәрнең сүзе бар, аны бөтен кеше теге белә, хәдисләр укыган кеше. Пигамбәр нәрсә диде? Сез минем күргән нәрсәне күрсә идегез, Сез дә бик әз көлер идегез, бик күп елар идегез, ди. Ни өчен? Чөнки үз күзе белән җәһәннәмне күреп кайтты. Бер төрле без аны монда сөйләшеп торабыз. Ут була, кешеләрне яндыра, тәне янып чыга да яңадан тәне терелә, яңадан яна башлый. Без аны сөйлибез сүз белән генә. Теге барыбер күз алдыбызга китереп бетерә алмыйбыз ул нәрсәләрне. Ә пиямбәребез аны күреп кайтты үз күзе белән. Безгә сөйләде шуның турында. Һәм инде менә шуннан соң ул инде менә шундый аның бөтенләй тормышы үзгәрде җәмәгать. Һәм без дә менә бу вакыйгаларны искә төшереп, шулай пәйгамбәребезнең сөйләгән әйберләрне кешеләргә ирештерергә тиеш. Безнең татар халкыбызда андый сыйфат бар. Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз, ә кыямәт көне турында сөйләп китсәң, әйтәләр, әй, әле аннан кайткан кеше юк. Яки анда зиратка берәй шулай бер кергән идем, бер кеше анда зиратны чистартып йөри. И бер анда хата бар иде, кабер өстендә бераз анда. Безнең бит инде я фотография ясап куялар таш өстенә, я инде бүтән бер. И бер хатасы бар иде, мәйтәм, бу хатаны дөресләсәгез яхшырак булыр иде, мәйтәм. Бераз хатасы бар шул кабернең. Һәм бу инде миңа бераз ачуланып, эй, хәзрәт, әле аннан чыгып беркемгә дә жалоба язган юк әле, ди. Шулай менә ята, шулай кабер була, шулай булсын дип инде шундый мәгънәдә. Жалоба көтергә кирәк. Кешеләргә шул кыямәтне аңлатыр өчен җәмәгать. Юк, алай түгел. Һәм монда инде җәмәгать менә кемдер бәлки әйтергә мөмкин, ничек инде бу булырга мөмкин? Менә шулай бер төндә барды, и анда Иерусалимга хәтле барып җитте Акса мәчетенә. Шуна менеп китте, төште. Һәм җәмәгать ул пәйгамбәребез вакыттан да кешеләр шикләнделәр. Ничек инде булырга мөмкин? Һәм пәйгамбәрне тикшерделәр. Әйдә әле, безгә сөйләп бир әле мәчет турында. Менә син бардың Акса мәчетенә. Безгә сөйләп бир, нинди ул? Пәйгамбәребез сөйли үз хәлен, мин ди төнлә белән анда бардым ди. Анда бит инде ул вакытта прожекторлар, фонарьлар юк бит инде. Шәмнәр генә янса яна инде. Ул төнлә белән каян күреп бетерсен мәчетне? Нинди төнлә белән бардым ди, белмәдем ди, нинди мәчет рәвеше. Нинди ишекләре, нинди тәрәзәләре, нинди анда төстә нәрсәләр, белмәдем ди. Шунда ди Аллаһ Тәгалә күз алдыма шул мизгелдә китереп куйды ди бу мәчетне. Шул үз күзем белән күргән кебек ди, кешеләргә сыйфатлап бирдем ди шул мәчетне. Һәм шунда булган кеше әйттеләр, ә, карале, дөрес сөйлисең. Әйе, дөрес, менә шундый төстә, шундый ишекләр, шундый нәрсәләр, минбарлар, бөтенесе дөрес сөйлисең дип әйттеләр. Аннары бүтән әйтә, анда ди Иерусалим белән шул Мәккә арасында бер караван кайтырга тиеш иде. Күрдеңме ди? Пәйгамбер әйтте, күрдем ди. Кайчан кайтып җитә ди? Өч көннән соң ди. Алда нинди дөя бар да бара, артта нинди дөя бара? Пәйгамбәрбез саллаллаху нәрсә диде? Арттан анда, мәсәлән, бер ак төслерәк дөя бара, караванның башында, караванның ахырында бер теге кызыл төслерәк дөя бара, мәсәлән. Ә анда бит инде караван бер баскач, караван бер баскач дияләр, шул рәвештә баралар бит инде. Аны урынын үзгәртеп тормыйлар. Алга, артка чыгарып ничек бастырдылар, бер-берсенә бәйләп куйдылар, шулай баралар алар. Шулай утыралар, шулай торалар, бергә шулай баралар. Һәм өч көннән соң бу караван кайтып җитте Мәккәгә. Һәм карасалар, дөрестән дә, дөяләр шулай торган икән, ничек пәйгамбәребез аңлатты. Шуннан соң шикләре югала башлады. Һәм бүгенге көндә җәмәгать шундый мәгълүматлар бар. Аны менә Мәккә мөшрикләре белмәгән, пәйгамбәр саллаллаху белмәгән. Менә э, кайдыр укыганым бар. Э, бер шул Китапларында, христиан китапларында ул якларда, ул бит Акса мәчете бит инде шул христиан кешеләре булган бит инде ул заманда күбрәк шундый кешеләр. Монахлар анда булган бит инде, хәзер дә шулай бит инде, анда шул тирәдә яшиләр. Анда аларның китаплар бар, китаплар. Теге э, шул э, мәчетне карау, чиркәүне карау. И бер китапта язылган икән, бер сакчы язып куйган, фәлән-фәлән көнне Мәчетнең ишеге шул Аксаның мәчет э, ишеге ябылмады ди. Менә төнгә ябалар ишекләрне. Зур-зур ишекләр. Менә Мәдинәгә барсагыз, Мәккәгә барсагыз, зур ди зур ди ишекләр анда. Анда бер 5 метр, наверное, алар. Шундый зур. И ике яклы, ике капкалы. Бер ягы ябыла, икенче ягы ябыла. Һәм бер шул сакчы язган икән, бөтен мәчетнең ишекләрен ябып чыктым ди. Бер ишекнең бер ягы ябылмады ди. И язга яза дигәндә, э, ахрысы петляләре салынган. Ябып булмады ди. Итеп карадым, ябылмады ди. Иртә белән плотникка әйтергә кирәк. Барып карасын, якласын ишекне. Менә хәзер зур мәчетләрдә дә шундый дәфтәр бар. Әгәр дә лампочка янса, унитаз акса, нәрсә акса, һәрбер теге кеше шул дәфтәргә килә дә язып куя. Фәлән-фәлән җирдә лампочка янган, фәлән-фәлән җирдә розетка эшләми, фәлән-фәлән җирдә анда унитаз ага, мәсәлән. Һәм теге хозяйство буенча җаваплы кеше килә дә дәфтәрен ача да карый. Ә, монда лампочканы алмаштырырга, монда розетканы карарга. Менә элек заманында да шулай булган. Һәм бу язган иртә белән плотникны чакырырга кирәк. Карасын ишекне, петляләрен карасын, күтәрсен, ишек ябылсын. Аннары икенче язу шунда ук иртә белән барып карадык, плотник белән ишек ябыла. Бернинди юк теге тыю. Ябыла, яңадан яхшы ябыла. Аптырап калдык ди. Һәм менә бу Аллаһ Тәгаләнең могҗизасы. Менә шул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм килгән көнендә, төнендә бер ишекне яптырмады. Бер ишек ачык булып калды. Чөнки ишекне битәп куйсаң, анда керергә бик авыр мәчеткә. Бөтен тәрәзәләр биектә, ишекләр йозакта, кая ничек керсен? Ә ул алдан әмер итте, шул ишек ябылмасын. Ябылмады ишек. Бер кая ул мәгълүмат юк, дин теге ислам китапларында, Коръәннәрдә шунда ишек ябылмыйча кала дип. Ә христиан китапларында менә элек-электән шул сакланган архивларда ул бар икән язу. Бер төнне шулай бер ишек, бер ишек ябылмыйча калган икән. Инде э, мусульман кешеләре, галимнәре укыгач әйттеләр, ну, миграч кичәсе булган инде димәк. Шул вакытка, шул көнгә туры килгән. Пәйгамбәребез шул төнне килеп, анда менеп, менә шулай төшкән икән, мәсәлән. Менә ул җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең могҗизасы. Менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Безгә шундый вакыйгалар күрсәтте. Безгә шундый менә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне җибәрде. Безгә факат менә бу нигъмәтләрне белеп, танып, менә шул миграҗларны искә төшереп, менә шул миграҗ кичәләре белән файдаланып, менә безгә бер төрле шундый этәргеч булырга тиеш ул миграҗ кичәләре. Ул бит инде пиямбәргә дә э, ни өчен пиямбәребез миграҗ киченә китте? Ни өчен? Ни мәгънәдә? Кайчан булды? Таифтан кайтканнан соң. Таифтан, Таифка ни өчен барды? Мәккә кешеләре бик пиямбәребезгә каршы булып, бик зур зыян китерә башладылар пиямбәргә, мөселманнарга. Туктале, бәлки Таиф шәһәрендә безгә бераз йомшаграк булырлар дип, китте Таиф шәһәренә. Мәккәдән анда берничә 70 километр тирәсе. Шунда башлыклар белән очрашты да, әйтте, менә шулай-шулай, исламны кабул итегез, менә безне кабул итегез, сезгә күчер идек, ди. Ләкин тегеләр нәрсә көлделәр пәйгамбәребездән. Син җүләр, син әллә нәрсә сөйлисең, бар кит моннан. Һәм шунда әйтте, эй, ди, сездән үтенәм, ди, мин, минем монда килүемне беркемгә әйтмәгез, ди. Чөнки Мәккә халкы белсә, шулай күрше авылларга йөрим урын эзләп, тагын мусульманнарга күбрәк зыян төшә. Ләкин алар кабул итмәделәр, нәрсә дип әйттеләр? Эй, балалар, кыллар, бу кешене таш ташлый-ташлый куып чыгарыгыз шәһәрдән. Шундый хәлдә. Пәйгамбәрне куып чыгардылар. Хәтта шуның хәтле авыр хәлдә булды. Аллаһ Тәгалә нәрсә җибәрде? Фәрештәне җибәрде. Тау фәрештәсен. Әгәр дә әмер итсә, бу фәрештә әйтә, әмер итсәң, хәзер мин тауны алып, тау фәрештәсе килде. Бу шәһәр өстенә менә шулай каплап салам ди тауны. Бер нәрсә калмый бу авылда. Шул ташлар гына кала. Ләкин пәйгамбәр нәрсә диде? Юк диде. Бәлки ул нәселеннән яхшы кешеләр чыгар. Иманлы кешеләр булырлар. Һәм юлын кайтты. Таифтан кудылар. Мәккәдә теге һаман зыян китерәләр. Әле алай гына түгел, әле хатыны вафат булды шул вакытта. Хадиҗә хатыны. Һәм Абу Талиб вафат булды. Аның абыйсы, иң якын кешесе. Кем аны 8 яшьтән алып, менә шул 53 яшькә хәтле саклап торды. Ул вакытта пәйгамбәргә 53 яшь иде. Менә ул 8 яшьтән аны алды, аннары өйләндерде 25 яшьтә. Аннары 40 яшьтә пәйгамбәр булгач, ничә кеше килде, Абу Талибка әйтте, тынычландыр племяннигыңны. Бу сүзне сөйләмәсен. Сөйләсә, без аңар күрсәтәбез. Без аны кыйнаячакбыз, үтерәчәкбез. Абу Талиб нәрсә диде? Бер бармак белән генә тиеп карагыз. Мин аннары үзем сезнең яныгызга киләм. Абу Талибтан куркып, 40 яшьтән 53 яшькә хәтле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Мәккәдә кешеләргә ислам динен аңлатып яшәде. Вафат булды. Блокада ясадылар 3 елга. 3 елга каплап куйдылар бөтен мусульманнарны бер районда һәм шул районнан чыга, чыга алмадылар да, кешеләрне дә кертмәделәр, сату эшләрен дә алып бармадылар, никахларын да рөхсәт итмәделәр. 3 ел шулай яшәделәр. Шуннан соң хатын да вафат булды, абыйсы да вафат булды. Инде пиямбәзнең бөтенләй хәле бетте. Бер нәрсә юк теге, бернинди үзгәреш юк тормышта. Авырлык кына артып бара. Һәм шунда нәрсә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде әйтте, шул Аллаһ Тәгалә Миграҗ кичәсе. Бар Миграҗга, мен, кара, төш, аннары инде Шул кешеләр белән эшләрне дәвам итерсең. Һәм шул миграҗ кичәсенең нәрсәдә тан аермасы, җәмәгать? Иң зур аермасы, иң зур теге нечкәлеге, Аллаһ Тәгалә шул миграҗ кичәсендә безгә намаз фарыз кылды. Бөтен нәрсәне, уразаны, хаҗларны, зәкятләрне фәрештәләр аша, Җабраил аша аңлатты. Намазны турыдан туры. Менә сиңа намаз фарыз. Ничек фарыз? 50 намаз. Әйтте, 50 намазны укыгыз, мусульманнар. Пәйгамбер әйтте, ярар, аңладык, 50 намаз укыйбыз. 24 сәгать безнең тәүлектә 50 намаз бер 25 минут саен намаз укырга кирәк. 25 минут үтте, намаз укыйбыз. 25 минут үтте, намаз укыйбыз. 25 минут үтте, намаз укыйбыз. Муса очрады. Нәрсә ди сиңа Аллаһ Тәгалә кушты? 50 тапкыр намаз укырга ди. Юк ди, синең халкың моны түзмәс ди. Бар, кайт ди. Сора әзәйтсен. Пәйгамбәребез Мусаны тыңлап, яңадан әйләнеп кайтты. Я Раббым, иллене минем халкым, минем өммәтем түзмәс, әзәйт ди. Шунда Аллаһ Тәгалә кемдер әйтә унга әзәйтте, кемдер әйтә яртыга әзәйтте. 40-ка яки анда 25-кә. Аннары тагын Муса, күпме ди? 40-ны калдырды ди. Юк ди, 40 күп ди, бар кайт ди. Тагын әзәйтте. Тагын әзәйтте. Ахыргы чиктә нәрсә? 5 намаз калды. Ләкин 5 намаз өчен 50 тапкыр савап языла. 50 тапкыр намазны укыган кебек э, безнең. Безнең гомумән әйткәндә, безнең ислам динендә кагыйдә бер изгелек өчен безгә Аллаһ Тәгалә 10-ны язып бара. Минимум. Иң әзе 10-ны язып бара. Хәдисләрдә шулай килә теге Коръән уку хәдисләре турында, хәрефләре турында бер хәреф бер изгелек дип. Һәм инде унны. Менә монда да шулай бер намаз укыйбыз, Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһ та безгә ун намазны язып куя. Тагын берне укыдык, тагын унны яздык. Тагын берне укыдык, тагын унны яздык. Тагын берне укыдык, биш намаз 50 намаз көненә тутыра. Мусаны очратты, күпме калдырды? Биш ди. Күп ди. Биш күп ди, бар кайт ди. Сыра тагын әзәйтсен ди. Әйе, пәйгамбәр әйтте, оялам ди. Бишне инде ничек булса да булдырабыз инде. Тырышабыз инде. Һәм шунда нәрсә? Бүгенге көндә бишесен алып барабызмы, юкмы? Алып барып буламы, юкмы? Тырышабыз, әлхәмдүлилләһ, ләкин бик әзе тырыша җәмәгать. Күбесенчә һаман безнең теге сәбәп бар намазны укымаска. Менә балаларыбызга карасак, оныкларыбызга карасак, инде намаз укучы бәлки бер анда апа, абый, Инде теге әйтсәң, мәҗлестә менә намаз укыйсызмы? Укыйм, укыйм, Аллага шөкер, була. Ә менә анда балалары утыра, оныклары, алар укыймы соң? Юк әле, иртә аларга, иртә әле. Әле картаймадылар бит әле, ничек инде намаз укысыннар? Әйе, юк, дөрес әйтми. Дөрес әйтми. Дин буенча дөрес түгел. Дин буенча Аллаһ Тәгалә бездән сорый башлый кайчаннан бирле намазны? Балигка җиткәннән соң. Уртача 14 яшьтән. Менә 14 яшьтән, мәсәлән, кеше яшәде 60 яшькә хәтле. 46 ел тапкырлыйбыз 365 көнгә. Шул, шул 365 көнгә тапкырганнан соң тагын 5 кә тапкырлыйбыз. 46 елны. Һәм менә шуннан соң килеп чыга, күпме без Аллаһ Тәгалә каршында тиешле намаз укырга идек. Менә 50 яшьтә укый башладык икән, 60 яшькә хәтле укыдык. 10 ел намаз тулды, 36 ел буш калды. 36 ел өчен аннары кеше җавап бирәчәк. Шуңа күрә җәмәгать ул намаз менә юкка гына түгел Миграҗ кичәсендә фарыз кылынды. Ул аның әһәмиятен, аның мөһимлеген күрсәтер өчен. Яшь булсынмы, ничә яшь булсынмы, мәктәптә укыймы, бала чагамы анда, 8-нче, 7-нче класс дип әйтәбез бала чага, ул җәмәгать инде шул намазга хөрмәтсезлек күрсәтү. Әгәр дә укымаса. Әгәр дә без әйтеп торсак, әле кечкенә, әле иртә, әле укысын, әле институтка керсен, әле эшкә урнашсын, әле пенсиягә чыксын. Ул вакытта җәмәгать бөтенесе гөнаһ булып языла. Бөтен шул эшләр. Шуңа күрә җәмәгать менә инде шул нәрсәләрне без игътибар иттереп карарга тиеш. Менә шул инде безнең очрашулар файдалы булсын, шул гыйлемнәр дәвамлы булсын, шул инде гыйлемнәрне дөрес аңлап, дөрес инде тормышыбызга Аллаһ Тәгалә безгә кертергә насыйп итсен. Рәхмәт.